Хәйле кич дуслар! Хәйле кич дуслар! Сезнең белән эфирда яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Бүгенге тапшыруда без балачак турында сөйләшәчәкбез. Дөресрәге, балачакта кылган шух эшләр турында. Дуслар, озын-озак сузмыйча башлыйбыз. Дуслар, исегезгә төшерәм, безнең хит-парад сезнең тавыш бирү нәтиҗәсендә төзелә. Һәм иң аз тавышлар җыйган резидент белән без саубуллашырга мәҗбүр. Хатларын укыймыда, яңадан моңланам. Бергә чак бар иде, шул хакта уйланам. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Яшьлек тавышы хит-парадында өр-яңа резидент премьераны каршы алабыз. Sine para sine süyem, göz aldımda tıra suretin. Yanlarına barıp kışar idim, eğer jitse şuna kudretin. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Günne şulay kötəm seni, ışırarsın deyip var yolumda. Sağındım şul sihri gözlərini, on duyğalı əydə barında. Kütmegende seni ışırattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Kütmegende seni ışırattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Uçraşmabız belki bir kayşanda, görüşməbiz ortak yollarda. Tek seni unutmam hıyal kızı, yuvalsan da elle koylarda. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Uçraşırbız deyip ümitlenip yaşayım, senin bilen oyla kişlerde. Tek sen gitmez zinhar hıyal kızı, yaşayamam sensiz işlerde. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim. Kütmegende seni ışrattım min, bilmedim bit seni süyersin. Yaratam şul seni hıyal kızı, ile seni şunday kurresim.
Балачакта бар нәрсәне тотып карыйсы килә бит инде. Эльвира Ракипова шулай апасының бизәнү әйберләрен тотып караган. Тотып караган гына түгел, яшерен генә кисәгә салып алып та киткән. Шул кылган эшем бүгенге көнгә кадәр тынга бирми, һаман оят, дип сөйләде Эльвира. Аның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 039 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Uzak kurmi dursam күңелеме тула, Ұшар құштай жаным талпына. Нидер жетмей кебек күннәремә, Күңелгәем үзелеп сагына. Қадірләп яшибез, йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, қадірләп яшибез. Йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр
Келесі резидентыбыз Раилә 3 яшында әнисенең кошелегыннан 500 сум урлаған. Әлбәттә, әлеге шуклык тиз ашылган. Һәм Раиләгә әнисеннән бик нык эләккән. Хәзер инде бу вакыйганы көлеп искә төшерәбез, ләкин миңа һаман оят, дип сөйләде Раилә. Көтеп алдым җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 042 коды белән SMS җибәрегез. Хушлашырга бер сәгать йыладым кулларыңда. Син мине бер юаттың күзләремә насалып. Син хакына гына көтеп кал син мине. Ай вакыт сабыр ит син китмәле. Ишегемне ачып кер, туктама шакыма. Каршыма чыгармын мин тынгына. Әллә инде төшмикән минем уй балачак. Син кайтып керерсең кебек кичләрен. Эшем юк минем бүтән, кайт тизрәк яннарыма. Синсез янмый йөрәгем, көннәрем нурсыз сыман. Әллә инде ишеттең сүзләренә. Кайтып син, Марсель Зәйдуллин балачакта авылга кайтып, кичен мәктәп бакчасыннан алма урлый торган булган. Өйдә дә алма бар иде, ләкин мәктәп алмасы ничектер тәмлерәк кебек иде, дип аклана Марсель. Шулай шул, күрше тавыгы күркә булып тоела. Синсез җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 044 коды белән SMS юлларга онытмагыз. Нишләп киттең син миннән, сагыш итеп көннәремне, шау чәчәккә күмәр идек мәхәббәтнең гөлләрен. Синсез үтә инде минем тормышым. Сагынам сине, юксынамы Җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым.
сенсіз Тыймым сихри ләззәтен Хәй Сенсіз үтәйді Хәй Минем тормышым Сағынам сені Юқсынамын Жанықайым жаным жанашым Жаным жанашым Яқты язым, татлы назым Қайнар сүйу, шәлкәмін Ик сөндірдің, сүйу шәмін Мәхәббәт мезгілінің Хәй, сенсіз өтәйді Хәй, минем тормышым Сағынам сені, юқсынамын Жанықайым жаным жанашым Жаным жанашым Хәй, сенсіз өтәйді Хәй, минем тормышым Сағынам сені, юқсынамын Жанықайым жаным жанашым Жаным жанашым Йөрәгемне бит сенсіз Билеп алды ак томан Сенсіз яшәү бик авыр Анталмыйсың һаман Кавыштырсын иде безне язмыш Белүгезчә, Венера һәм Регина Ахмеровалар игезәкләр. Бар шук эшләр шуның белән бәйле. Кызлар еш кына мәктәптә бер-берсе өчен тактага чыкканнар, җавап биргәннәр, хәтта имтиханнарны тапшырганнар. Хәзер алар ул вакытны көлә-көлә искә төшерәләр. Сез дә аларның кодын искә төшереп SMS юллагыз. 1320 номеры, тавыш 046 коды. Şotlanğan irke güllerim minnem deyip Süyengen hem kuanğan Bolaşak xatirelerim Neney bilen beylengen Mene bugün şular barısı Oğul jırga eylengen Bir mon bulup bir jır bulup Sineyim көңілде Бірге bulğan матур шағын Иске алабыз бүгінде Bir mon bulup bir jır bulup Sineyim көңілде Бірге bulğan матур шағын Иске алабыз бүгінде Син булмасаң дәнәләйем Мәңгегә син йөрәктә Туганы һәм туган нигез Сагындыра бигрәктә Тәрәздән карап торган Төшләргә дә керәсең Безнең сине юксынганны Әллә микән беләсең Bir mon bulup bir jır bulup Sineyim көңілде Бірге bulğan матур шағын Иске алабыз бүгінде Bir mon bulup bir jır bulup Sineyim көңілде
Гүзәл Махмутова да безгә үзенең балачакта кылган шук эшләре турында сөйләп узды. Баксаң, балачакта Гүзәлнең күзе бер әбинең бакчасында үскән кура җиләгенә төшкән. Һәм ул дус кызлары белән еш кына шул әбинең бакчасына кура җиләге белән сыйланырга йөри торган булган. Ул әби безне гел куайды, ләкин бу безгә бер дә комачаламады. Бик тиздән кире әйләнеп кайта идек аның бакчасына, дип искә төшерде Гүзәл. Ömür birgen gazizeniyin sabır dolu senin günelin ni kaderli yaxşılık kılsam işlesem de gülebilir almam sina ömürge rahmeteni sınatmadım tırmışta sığar kanatlı kuş bulup uçsağıda İrettin bizini gadillikке yaxşılıkka sığılmadın seni kaygı sağışta Күпме бір шуқ әсіретлер көрген Сенің әні ғазиз башқайын Бүгінгіден алып сиңа сөз беремін Мен шатлық білән тулыр күнләрің Рәхмәтәни сынатмадың тормышта Сыңар қанатлы құш болып ұшсаң да Үйреттің бізді ғаділlikке яқшылыққа Сығылмадың сені қайғы сағышта Yüreğimde bulğan süyülerim Zor hürmetim sina haniyin Yaktı kuyar sünnemesim ayak seni bezinin işin Özün bulsun hani ömürün Rahmetenin sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsang da Үйреттің бізді ғаділlikке яқшылыққа Сығылмадың сені қайғы сағышта Рәхметәнің сынатмадың тұрмышта Сыңар қанат
Узган атнада хит парадыбызга жырлы-моңлы гаилә Фидарис һәм Розалия Мортазиннар килеп керде. Алар инде 2009 елдан таныш. Бергә матур тормыш кырып, Самир исемле 5 яшьлек улларын тәрбиялиләр. Фидарис белән Розалия икесе дә иҗади җыр-моңга гашыйк кешеләр. Алар сезгә дә үз җырларын тәкъдим итәргә ашыгалар. Сезгә аларның җыры ошый икән, озын-озакка сузмыйча 1320 номерына тавыш 047 коды белән SMS юллагыз. Yaşın balıp kabındın, balkıttın nurlarını. Ikki birga otlig'ayda tirali qo'llaringni. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Nazlı seyu otlarında yanıqayda barlashib. Saqlandırıb bar jihanni, bar dünyani şavlatib. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Bakşamdağı şəşəgim sil, məngi sönməz nuruna sil. Ömür yolun uzgan şaqda Xuday bergan yorimsin. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Naz to'la ko'zingga qarayimda, qiyam ko'ngling jillasın. Toshqinli muhabbat yuragim, ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Ol hislarning olsin. Миләүшә Хуҗина балачакта дуслары белән кибеттә конфет урлап йөри торган булган. Ул конфетләрне сатып алырга акча да бар иде инде. Ләкин адреналин өчен еш кына кибеткә кереп, бер үч конфет урлый торган идек. Хәзер әлбәттә бу шуклыгыбыз өчен бик оят, дип сөйләде Миләүшә. Аның «Синсез яшәргә мин әзер түгел» дигән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 043 коды белән SMS хәбәрләр юллыйбыз. Сезнең тавышлар бирү ярдәмендә 3нче урынны яулаган җырны экраннарыгызда каршы алыгыз.
Ленур Ихсановның сүзе буенча, һәрбер кеше балачакта шук эшләр кыла. Һәм аның өчен оят булырга тиеш түгел. Кылган гамәлләр безгә бары тик тәҗрибә өсти бит. Үзенең шуклыкларын Ленур сыр итеп калдырды. Димәк, яшәрер әйберләре бар. Сезгә аның татар исем генә түгел җыры ошаса, сыр итеп тормагыз. 1320 номерына тавыш 040 коды белән SMS юллагыз. Икенче урын иясе. Котлыйбыз. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма, үз теленнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында, әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне, син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәм без бердән. Татар теле татар дип сөйләргә бар синең хакларың, һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында, сана бетәрлек түгел, саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле туган телең синең, татар йөрәге синдә. Разил Исмәгыйлевнең сүзе буенча, балачакта ул бик шук малай булган. Өстәвенә йокларга яратмаган. Шулай бер көнне балалар бакчасында йокы вакытында барысы да йокыга киткәч, Разил кайчы белән бер кызның шәшен кисеп алган. Аннан соң үәт эләкте. Бер атна балалар бакчасына алып бармадылар, дип искә төшерде ул. Хәзер инде Разил йокларга ярата, ләкин мин аның орнында сак булыр идем. Кем белә? Бәлки, теге кыз үч итү хыялы белән яшидер. Хит парадыбызның лидеры, сез сайлаган җыр, каршы алабыз. Күңелем туңган шақларда жылытасың назы биреп,
Şağırımны sağışıtılsa Ertesin gülgene sıyıp Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitse gidik Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitse gidik Gözlerinden nur sibele Gökteki yıldız gibi Yılmayıvan ilham bire Gönlüm gitse biraz gidelim Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik İlhamşısı tiksinigine Janda tuğan jırlarının Barı sinigine uyattın Şirtip күңелемі қылларына Yazmış yazған buranlarını Adaşmışа uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik İkevi birge jitsek gidik İkevi birge jitsek gidik Шуның белән тапшырыбыз ахырына җитте. Безнең белән бу сәгатьне үткәргәнегез өчен рәхмәт. Киләсе атнада очрашырбыз. Әлегә мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Пока. Олып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.